Hayırlı erте, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Гүлназ Ибрахимова. 26 июньнән башлап башкалабызда 98.6 FM яшьлегендә һәм смартфоннарда кушымта рәвешендә таралган Китап милли радиосы республикабызның район һәм шәһәрләрендә мин матурлык эзләп йөрим дип исемләнгән автомарафонга чыгып китте. 2 ай ярым вакыт дәвамында Китап радиосының махсус тавыш аппаратурасы ярдәмендә җырлап йөрүче Сәйдәле легендар автобусы җырчылар, алып баручылар, музыкантлар белән бергә республикабызның район, авыл һәм шәһәрләрен урап кайтырга ниятли. Моннан тыш Казанның берничә паркында һәм сәүдә үзәге тирәсендә урам концертлары бирелер дип көтелә. Проектның төп максаты Китап радиосын популярлаштыру, Татарстан Республикасында туган телләрдәге милли әдәбиятны, шигъриятны, татар җырын, фольклорны пропагандалау. Проект Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән берлектә уздырыла. Чыгарылышны дәвам итәбез. Эссе көннәр җитүгә Лоиш районының кайбер авылларында яшәүчеләрнең яңа проблемалары башлана. Кырга зур йөк машиналарында тирес ташыйлар, шуннан җил тирә-юньгә начар исләр тарата. Проблема белән хәбәрчебез кызыксынды. Невыносимый стоит запах, и если вы направите камеры на корреспондентов, увидите, что без маски стоять невозможно. Бу кыр авыл кешеләре белән фермерлар арасындагы көрәш мәйданына әйләнгән, якында урнашкан кошчылык фабрикасыннан бирегә тирес китерелә. Җирле халык сүзләренә караганда, тирес төягән йөк машиналары даими рәвештә маршрутны үзгәртә, шуңа бәйле рәвештә начар истә тарала. Авыл кешеләре ачулана, тик йөк ташучылар тиресне еракка чыгармый. Бу алар өчен табышлы түгел, киресенчә чыгымнары күп. Маршрутны үзгәртеп торгач, начар истә төрле юнәлештән килә, халык фикеренә колак салучы гына юк. Россельхознадзор идарәсе дә Лоиш, Питрәч районнарында яшәүчеләрдән тирес исеннән бөҗәкләр таралудан зарланып, ел сайын мөрәҗәгатьләр алынуын хәбәр итте. Птичий помет – это если вывозит хозяйство субъекта, это является нарушением. Ширеп бетмәгән кош тиресен кырга чыгарып ташлау законны бозу дигән сүз. Лаеш районында кырларга тирес чыгаруга килсәк, анда бары тик ширегән тирес кенә булырга тиеш. Ширемәгән тиресне кырга кертү тыела. Бездә авыл хуҗалыгы максатларына тирес кертү фактлары билгеле. Кайбер урыннар сөрелде, тирес исе чыкмый башлады. Авылларда яшәүчеләрнең мөрәҗәгате буенча Россельхознадзор белгечләре тикшерү үткәрә. Тиздән тирес, башка калдыкларны чыгарганда санитар нормаларның үтәлү-үтәлмәвен ачыклау өчен рейдлар уздыру көтелә. Тикшерү йомгаклары хәлне анализлаганнан соң ачыклана. Мөршидә Җихан, Ольга Дегтяренко, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары, Лоиш районыннан. Шимбә көнне Буа велоузышта катнашучыларны каршы алды. 100 километр без бергә форумында профсоюз оешмалары һәм муниципалитетлар вәкилләре катнашты. Ул Чуаш Республикасының Комсомольск авылында старт алды. Финиш Буа районында булды. Веломарафонда катнашучылар белән хәбәрчебез аралашты. 100 километр артта калды һәм велоузыш төгәлләнде. Катнашучылар финишка Буа алында килде. Велотуристларның иң өлкәне Яңа Чабаксардан 74 яшьлек Григорий Петров өчен дистанцияны узу җиңел бирелмәде. Эш аның яшендә түгел, транспортының резинасы тишелүдә. Чит ил велосипедына күчәргә туры килә аңа. Тик менә үземнеке күпкә уңайлырак ди катнашучы. Хороший велосипед, нормальный, хорошо переключается, но Велосипед яхшы, ләкин үземнекенә инде ирешенгән, бер бөтен кебек. Велоузышта 140 кеше старт алды. Йөгереш вакытында аларга тагын да кушылдылар. Катнашучылар арасында буалылар да аз түгел. Буа шәһәренең мәктәптән тыш эшләр үзәге хезмәткәре Әдилә Мәхмүтова быел марафонда беренче тапкыр катнашты. Комсомольск авылында старт алды. Тяжело, потому что я не занимаюсь профессионально. Профессиональ рәвештә шөгыльләнмәгәнлектән авыррак булды. Быел тәҗрибә рәвешендә генә катнашып карарга булды. Чуашстан һәм Татарстан профсоюзлары һәм муниципалитетлары оештырган велотур 3нче тапкыр үткәрелә. Быел маршрутны бераз үзгәрткәннәр. Чуашстанның Батыр районы аша да уздылар. Турда катнашучыларның елдагыча географиясе гаять киң. Самую восточную точку это Красноярск, Ханты-Мансийск. Иң еракын чыгыш урынын алсак, ул Красноярский, Ханты-Мансийск, Ямал-Ненец автоном округы, Төньяк Көнбатыштан Архангельский, Ленинград өлкәләре, Коми республикасы, Көньяк төбәкләрдән Ростов өлкәсе дә актив катнаша. Россиянең үзәк өлешеннән дә катнашучылар бар.
Буа оланда велотурда катнашучыларга мәдәни ял оештырдылар. Оннан соң оларга өйләренә кадәр шул кадәр чакрым юл узарга туры килде. Әмма инде акрынрак темпта. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Яңалыклар чыгарылышын Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган сәхифә белән дәвам иттерәбез. Сүзне хезмәттәшем Мөршидә Җиһанга бирәм. Әссәламу алейкум вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһү. Бүген Гарәфә көн. Ул җомга көнгә туры килде. Димәк, хаҗ кылучылар Хаҗи Әкбәр исеменә лаек була. Зилхиҗә аеның 7нче көнендә Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин Казан шәһәре Җәмигъ мәчете һәм аның янәшәсендәге территорияның эскиз проектын эшләүгә ачык халыкара конкурсның жюри утырышында катнашты. Киңәшмә эшендә ул читтән торып Мәккәдән кушылды. Камил хәзрәт хәзерге вакытта изге җирләрдә хаҗ сәфәрендә. Утырышның беренче өлеше Татарстан Республикасы Министрлар кабинеты аппараты җитәкчесе Шамил Гафаров рәислегендә экспертлар, министрлыклар һәм ведомстволар җитәкчеләре һәм конкурсантлар катнашында узды. Эскиз проектлары презентациясе аша бүген конкурс җиңүчесе Казан ратушасында уздырыла торган тантанада билгеле була. Иртәгә мөселманнар өчен зур бәйрәмнәрнең берсе Корбан бәйрәме. Мөселманнар Аллаһы Тәгаләнең изге әмрен, тугрылыкны, Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтен, буйсынучанлыкны гәүдәләндерүче Корбан чалу йоласын башкара. Бәйрәм чаралары иртәнге 2 сәгать 30 минутта Коръән уку белән башлана. Мәчетләргә бәйрәм көнендә автобусларда бару оештырыла. Корбан чалу өчен 3 көн дәвамында 9, 10 һәм 11 июльдә килергә мөмкин. Моны махсус билгеләнгән 17 урында башкаралар. Берсе көнгә, ягъни 10 июльдә Казанның Максим Горький исемендәге Үзәк мәдәният һәм ял паркында Корбан гаете уңаеннан традиция буенча Корбан фест зур гаилә фестивале уздырыла. Бәйрәм Казан шәһәренең Татарстан мөселманнары диния нәзарәтенең Вахитов һәм Идел буе районнары мөхтәсибәте тарафыннан Казан халкы һәм кунаклар өчен 5нче тапкыр уздырыла. Чараның төп темасы Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган. Оста барда телеңне тый дигән илгәрләребез. Әйдәгез бергәләп вәгазьләнеп алыйк. Вәгазь сөйләү өчен сүзне Рөстәм хәзрәт Зиннуровка бирәм. Хөрмәтле дин кардәшләр, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бүгенге очрашуыбызда гаиләнең бердәмлеге һәм гаилә агзалары арасында булган хөрмәт, бер-берсенә карата мәрхәмәт, шәфкать һәм дә улуг хисләр белән яшәү хакында әйтеп китәсем килә иде. Ни өчен дип сорасагыз, чөнки һәр барыбызда без гаилә эчендә яшибез. Әти-әниләр белән, хәләл җефетләребез белән, тормыш иптәшләребез белән, балаларыбыз белән, аныклар белән, туганнар һәм әлбәттә безнең тирә-якта күршеләребез дә бар. Хәтта пәйгамбәрбез дә Мухаммад алейһиссалату вассалам әйткән булган: "Ла ю'мину ахадукум хатта юхибба ли ахиhi ма юхиббу ли нафсиhi." Ягъни, берегезнең дә иманыгыз кабил булмас, үзегезгә яхшылык теләгәнчә, башкаларга да яхшылык теләмәсәгез. Башкаларга яхшылык теләп белү. Ул да исә иң беренче якыннарыңа, балаларыңа, гаиләңгә, шул ук вакытта тирә-яктагы күршеләреңгә, туганнарыбызга һәм иң беренче газиз әти-әниләребезгә һәм әлбәттә гаилә агзаларына. Балаларыбыз кичкенә вакытта, менә бу балаларыбызның бала чакның кадерен ямлен күреп, кадерен белеп калыйк. Әти-әниләребез исән вакытта алар белән бергә рәхәтләнеп сөйләшеп, аларны кочаклап кадерен белеп калыйк. Әлбәттә, менә бу дөньядан саубулашкан вакытта безгә һич шиксез дә үкенечле булмас. Аллага шөкер, тормышыбызны кешеләрчә үткәрдек, кешенең мәсхәрәсенә калмадык, кеше килдерлек булмадык дип әйтә алырбыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ислам дине ул мәрхәмәтлек дине. Шуңа күрә мөселманнарга мәрхәмәтле, әхлаклы, әдәпле булу мөһим. Кеше өчен иң кирәге әдәп дигән, әдәп көчле мәхәббәткә сәбәп дигән. Әдәпсездә бәхет тә юк, тәүфик тә юк. Кеше исемен күтәрүдә гаҗәп дип язган шагыйрь Акмулла. Барыгызга да әдәпле, әхлаклы холык теләп саубуллашам. Киләсе Корбан бәйрәмебез мөбарәк, чалыначак корбаннарыгыз кабул булсын. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Корбан бәйрәме белән бәйле мөһим мәгълүматны тагын бер кат искә төшерәбез. Иртәгә башкалабыз мәчетләрендә бәйрәм иртәнге 2 сәгать 30 минутта башлана. Мәчетләргә махсус автобуслар белән бару оештырыла.
Җомга иртәсенә әзерләгән яңалыкларыбыз шулар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бу атнага саубуллашабыз.